Сәлам! Мин Адам, Англиядән. Минем исемем Робин. Мин Финляндиядән. Сәлам, мин Бернард, Франциядән. Мин Юто, Япониядән сәлам. Мин Ирия, Испаниядән. Минем исемем Маттео һәм мин Италиядән. Мин Мизуки, Япониядән. Мин Пьер, Швециядән сәлам. Мин татар телен өйрәндем, чөнки ул Искиткеч матур тел. Моңлы тел. Татар теле аркылы миллион төрки кардәшем барлыкка килде. Татар телен интернет аша да өйрәнеп була. Сәяхәт иткәндә татар теле файдалы. Татар мәдәнияте бай дөнья. Аңа якынрак булырга телим. Татар телен ишетүгә үк, мин гашыйк булдым. Татарча өйрәнгәч, бик кызыклы кешеләр белән татарча сөйләшә алам. Русиядә татар теле икенче тел. Татар теле минем өчен мәхәббәт теле. Татар теле ул фән теле. Татар теле уку һәм гыйлем теле. Ул сәясәт теле. Татар теле бай эчтәлекле әдәбият теле. Ул аралашу теле. Татар теле заманча тел. Интернет һәм медиа теле. Мин Казанны бик яратам. Татар телен монда өйрәнә башладым. Мин татар телен инде 4 ел өйрәнәм. Мин халыкара татар теле олимпиадасында җиңдем. Мин татарча этнографик материалларны җыям. Кадерле татарлар, сезне Туган тел көне белән котлыйбыз! Тукай теле миллионнар сөйләшкән тел. Мин татарча сөйләшүем белән горурланам.